Кичкенәдән үк тормыш сынауларына дучар ителгән балалар һәм аларны тәрбияләүче әти-әниләр өчен Койбыш районында хәйрия бәйрәме уздырылды. Игелекле чараны хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Мөмкинлекләре шикле балалар матди дә, рухи да ярдәмебезгә мохтаҗ. Әйдәгез, җылы хисләребезне, ягымлы карашыбызны, кайгыртучанлыгыбызны кызганмыйк дип белдерде район башлыгы хәйрия бәйрәмен ачу тантанасында. Менә елдан ел шулай матур гына гаиләләре, әниләре, әтиләре белән менә шундый матур үзебезнең район үзәгенә чакырып, күпмедер дәрәҗәдә инде әти-әниләрен ял иттереп, балаларын күпмедер дәрәҗәдә шатландырып дип әйтергә кирәк. Менә бүген инде кыш бабайларын да чакырдык. Инде күпмедер ял иттерәсе килгән иде, күрәсе килгән иде аларны. Ел сайын безнең матур гадәткә кергән ул. Минемчә, бу үзебез яктан да, җитәкчеләр ягыннан да, кешеләр ягыннан да дип әйтергә кирәк. Матур күренеш. Ходай Тәгалә әти-әниләренә исәнлек, саулык бирсен. Альберт Рәхмәтуллин шәхсән үзе дә әлеге хәйрия акциясенә кушылып, балаларга бүләк күчтәнәчләр бирде һәм һәрберсен Татарстанда балалар өчен чыгарылган газет-журналларга яздырды. Хәйрия бәйрәмен оештыруда Койбыш халкының да өлеше зур. Һәркем булдыра алганча үз өлешен керткән. Төп башлап йөрүчеләр районның социаль яклау бүлеге ветераннар советы рәисе Рушания Лотфуллина белән Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының Койбыш районы бүлеге җитәкчесе Җәмилә Сәгыева. Бәйрәмгә без һәрбер мөмкинлекләре шикле балаларны чакырабыз. Әти-әниләре белән алар бергә киләләр. Һәм шул бәйрәмдә бергәләп, әти-әнисе белән һәм без оештырган бәйрәмдә бергәләп җырлыйлар, бийләр. Менә беләсезме, ул балаларның күңелләре күтәрелеп, елмаеп, уеннарда катнашулары безнең өчен бик тә күңелле. Әлбәттә, районыбызда күп кенә кешеләр бу бәйрәмгә булыштылар, иганәчеләр, шулай ук Койбыш халкы үзләренең өлешләрен керттеләр. Шулай ук әлеге хәйрия чарасында НОС иҗтимагый хәйрия фонды да катнашты. Койбыш районы белән алар гел элемтәдә. Чәчәк кебек балкып утыручы әниләргә гел бүләк итимәле диде һәрдаим Казанга чакырып бәйрәмнәр оештырган Нурания Сәйфетдинова. Карагыз, ничек күңелле балаларга, алар уйныйлар, кыш бабайда килгән аларга, әниләр дә күңелле, әниләргә дә күңелле, балаларның күңелләрен күргәч. Бик зур рәхмәт администрациягә шундый яхшы эшләр эшләгән. 36 бала һәм аларның әти-әниләре өчен әлеге бәйрәмне бүләк итүдә район эшмәкәрләре Илсия һәм Рамил Җәләлиевләрнең дә өлеше зур. Физик мөмкинлекләре шикле кешеләр аралашып яши алмый, еш кына аларның көннәре, айлары, еллары гел өйдә генә уза. Инвалид балаларга бигрәк тә яшьтәшләре белән аралашу, бәйрәмнәрдә катнашу җитми. Бу җәһәттән Койбыш районы шушындый хәйрия чараларын еш үткәреп килә. Тиздән яңа ел чыршысы янында кабат очрашырга җыеналар. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.